Исәнмесез турдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Юл хәрәкәтләренең күпчелеге кагыйдә бозучы машина йөртүчеләр аркасында килеп чыга. Не только машина, вообще лошадь давать нельзя. Хәлне ничек яхшыртырга? Хөкүмәт йортындагы җыелыштан Фәйрүзә Мәҗитова репортажы. Бер көндә 5 спорт бинасы ачылды. Районнардагы тантаналардан Рәмзилә Гафиятуллина. Март айына кадәр вакцинаны коронавирус айруча даянаган барлык кешегә дә ясап бирергә планлаштыралар. Максимальное количество групп риска мы надеемся охватить. Бу республикада ковидны җиңәргә ярдәм итәрме? Айгөл Бәдретдинова репортажында. Кайбышта афганчылар һәйкәле янында үсеп утырган агачларны кискәннәр. Именно утыртылган агачлар иде бу. Моңа нәрсә сәбәпче була? Мәсьәләне Руслан Судинов өйрәнде. Бер ел эчендә Татарстанда юл һәлакәтләре кимегән, тик исерек килеш руль артына утыручылар машина астында тапталып үлүчләр арткан. Бу хакта бүген хөкүмәт йортында юл иминлеге мәсьәләсенә багышланган зур җыелышта сөйләштеләр. Аны президент Рөстәм Миңнеханов алып барды. Күрсәткечләр иң начар булган район Чүпрәле. Ни өчен бездә трамвайлар еш яна, ә вертолетлар юлда имгәнүчләр янына вакытында килеп җитми? Елның иң кайнар утырышыннан Фәйрүзә Мәҗитова. Им не только машина, вообще лошадь давать нельзя. Президент бу сүзләрне кагыйдә бозучы машина йөртүчеләргә атап әйтә. Быел эчкән килеш руль артына утыручылар арткан. Алар 341 хәрәкәт ясый. 70 кеше үлә, 472се имгәнә. Бу алдагы еллар белән чагыштырганда шактый зур сан ди Эчке эшләр министры Артем Хахорин. Ул ярты сәгатьлек чыгышында иң проблемалы мәсьәләләрне атады. Шуның берсе җәмәгать транспорты. Шәһәр автобуслар йөртүчеләрнең кагыйдә бозуы, ә трамвайлар еш януның сәбәбе техник күзәтүнең тиешенчә уздырылмавы. В прошлом году по вине водителей трамваев Узган ел трамвай йөртүче гаеб аркасында 13 юл хәрәкәте килеп чыккан иде. Быел 11. Саннар югары. Иң беренче сәбәбе трамвайларга техник күзәтү тиешенчә уздырылмау. Казан трамвайлары буенча метроэлектротранс башлыгы Әсфан Галәбов җавап тотты. Мы усилили контроль за выпуском. Без трамвайларны рельсларга чыгарыр алдыннан контрольны көчәйттек. Махсус 2 бригада булдырдык. Аның берсе техник күзәтү уздырганнан соң вагоннарны кабул итә, һәр йөртүче белән әңгәмә уздырабыз. Юл иминлегенең барлык күрсәткечләре буенча кара исемлеккә кергән район Чүпрәле. В Ржановском районе один из членов комиссии по обеспечению безопасности. Чүпрәле районында юл иминлеген тәэмин итүче комиссия вәкиле исерек килеш руль артына утырган өчен машина йөртү таныклыгыннан мәхрүм ителгән. Районда хәрәкәтләр саны арту гаҗәп түгел. Один член комиссии, о котором говорил Артем Валерьевич, исключен из состава комиссии 17 ноября в связи с лишением права управления транспортными средствами. Марат, пора тебе это уже с красной зоны выходить, брат. Это не очень красиво. То мандат, то тогда давай. Эти вопросы, это судьба этих людей, как бы вот мы с тобой отвечаем за этих людей. Я на уровне республики, вы на уровне своего района. Район башлыгы бүген җавапка сүз таба алмады. Юлларда машина йөртүчеләр генә түгел, самокатта йөрүчеләр дә кагыйдә боза. Аларның тизлеге җыеулы тизлегеннән артмаска тиеш ди президент. Кире очракта штраф салырга, штрафларны түләтү белән дә проблема зурдан. Суд приставлары һәр җинаять кылучыга барып җитәргә тиеш. Пока мы не будем доходить до тех нарушителей, наказывать их рублем, значит, порядка не будет. Очень прошу на этот вопрос обратить внимание. Юл хәрәкәтләрендә үлем очракларын киметүдә медицина ярдәменең вакытында күрсәтелүе дә мөһим. Бездә санитар авиация өчен мөмкинлекләр бар, тик алар кулланылмый ди министр Хахорин. Вертолетларны очыртмыйча ашыгыч ярдәм килгәнне көтеп еш кына кеше гомерләрен саклап калып булмый. Во многих случаях вот этот золотой час, или я не знаю, как там он называется, значит, очень важно своевременно получить помощь. Мы могли бы достаточно много жизней спасти. Юлларны ялтыртырга, кирәк урында юл кичүләре төзергә, светофорлар куярга, җәяүләр белән профилактик чаралар уздыру шарт. Фәйрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Татарстанда ачылышлар көне иде. Яңа елга 2 атна кала республикада бер юлы 5 спорт сарае эшли башлады. Лаеш, Мамадыш балык бистәсе, Сарман һәм Казан күршесе Осинова бистәсендә. Лаештагы ябык шугалакны президент Рөстәм Миңнеханов үзе ачты. Калган 4 объектны ачарга видео элемтә аша хәер-фатиха бирде. Президент районнардагы башка мөһим мәсьәләләрне дә контроленә алды. Бу хакта тулырак Рәмзилә Гафиятуллина сөйләр.
Итеп янып йөрүче бүнәниләрне бәхет баскан. Ябык шугалак авыл малайларының төшләренә дә кергән нәрсә түгел. Хәерле ишнең үзендә дә мондый спорт кырмасын озак көткәннәр. Күптән көтеп алдык. Без мәктәптә укыганда ук әйткәннәре бу сарай булачак дип. Бу сарай бездә дә булды, Аллага шөкер. Без моңа хәтлек Питрәштә уйныйдык һәм Казанда уйныйдык. Кайда уйнамадым? Безнең Ледовый дворец абсолютно идеальный, бик шәп, бик рәхәт. Моңа кадәр уйнар өчен башкалага йөргән булсалар, хәзер Казаннар үзләре лаешка килә. Хәтта Акбарс уенчылары да. Очень уютная арена. Бик җайлы арена. Татарстанда шундый спорт сарайлары ачылу бик күңелле күренеш. Яшь буынга барып шөгыльләнер өчен урыннар күп. Теләсәң хоккей уйна, теләсәң фигуралашу, теләсәң футбол дип Татарстанда спорт объектлары җитәрлек. Бүген исемлек тагын 5-кә тулыланды. Авыр ел булса да программалар кыскартылмады. Универсиададан соң моның кадәр күләмдә төзегәннәр юк иде әле. Татарстанлыларны видео элемтажа Россия хоккей федерациясе президенты Владислав Третьяк та котлады. Бүген ачылган бу сарай Татарстанда 49-нчысы. Оннан күбрәк корылмалар булса да Мәскәүдә генәдер. Хәер, тиздән башкалан да узып китәрсез әле дип уйлыйм. Мин үзем Мәскәүдә туып үссәм дә рәхәтләнеп Татарстанда яшәр идем. Кем белә, бәлки киләчәктә Лаиштан да Третьяк дәрәҗәсендәге хоккейчылар чыгар. Һәрхәлдә моңа нигез салынган инде. Спортивная школа төзелде. Безнең инде хоккей группасы и фигурный катание буенча группалар булачак. Шугалап көн саен 300 кешене кабул итә әле. Аның ишекләре спорт белән профессиональ рәвештә шөгыльләнүчеләргә генә түгел, гади халыкка да ачык булачак. Кыскасы, баста тимер аякка, киләйдә шугалакка. Герой Советского Союза Бориса Кирилловича Кузнецова. Яңа спорт мәктәбенә барырга теләүче укучылар күп Лаишта. Алар янына Рөстәм Миннеханов үзе килде, ризыкның сыйфатын тикшерү өчен. Президент район үзәк хастаханәсенә дә сугыла. Монда ковид госпиталь оешкан. Рөстәм Миннеханов табиблардан федераль түләүләр килеп барамы дип кызыксына. Дарулар белән хәл ничек тора? Рөстәм Миннеханов Таттехмет фарм даруханәсенә дә кирип чыкты. Все пакеты приготовлены, упакованы, да, они приходят, забирают. Моннан волонтерлар даруларны ковидлыларга илтеп бирә. Авыруларга бирешмәс өчен спорт белән дус булырга кирәк. Мамадышта моны яхшы беләләр. Анда бу сарае бар инде. Ә менә универсаль спорт сарае күптәнге хыял. Янда бассейн бар, чаңгы трасса, стадион. Бу Мамадыш халкына яңадан мөмкинлекләр ачыла, үзләренең сәламәтлеген ныгытырга. Элемтәдә Сарман, Ханара Асинова һәм балык бистәсе. 5 урында 5 шатлык, 5 спорт бәйрәме. Дворец спорта с искусственным льдом Слобода Арена Рыбно-Слободского района завершен строительством и готов к торжественному открытию. Бузга Советлар Союзы геройлары исемнәре төшкән киемнән чыккан бу хоккейчылар спорт мәктәбе шәкертләре. Балык бистәсенең горурлыгы алар. Әмма бу егет-кызлар авыл хуҗалыгы техникум студентлары. Биредә 250 студент белем ала. Тормыш таләпләренә җавап бирер өчен аларны заманча техникада өйрәтеп укытырга кирәк ди Фәрит Мөхәммәтшин. Бу мәсьәләне министрлыкка да җиткерергә вәгъдә бирде. Район үсеш юлында күп эшли, моторны әйттереп, менә шушы халкын саклап, бу замана шириннән. Яшьләр генә түгел, өлкәннәр дә игътибар үзәгендә. Төзекләндерелгәннән соң район үзәк хастаханәсен танырлык түгел. Монда хәзер демография илкүләм проекты буенча гериатрия кабинеты да бар. Җаның тынычлап калыр, когда увидишь, что нормально у этого пациента дела. Лаиш, Мамадыш һәм балык бистәсеннән Рәмзилә Гафиятуллина, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Башка яңалыкларга күчәбез. Коронавирустан тагын бер кеше үлгән. 58 яшьлек Ират республикада ковидтан вафат булучы 167-нче пациент. Соңгы тәүлектә Татарстанда коронавирус йоктыруның 91 яңа очрагы теркәлгән. Барысы да авыру белән аралашучылар. Россиядә соңгы тәүлектә 26509 кеше ковид йоктырган. Күбесе Мәскәү, Санкт-Петербург һәм Мәскәү өлкәсендә. Күрше төбәкләрдә вазгыять төрле. Ульяновск өлкәсендә 289, Кировта 238, Удмуртиядә 208, Башкортстанда 157, Чувашиядә 133, Мари-Элда 53 авыру. Татарстанда ковид белән авыручы 11 мең кеше бушлай дарулар белән тәэмин ителгән. Сәламәтлек саклау министрлыгында әйтүләренчә, дарулар әле тагын 7 мең кешегә җитәчәк. Моннан тыш, кичә Татарстанга өстәмә 81 миллион сум бүленеп бирү турында хәбәр иттеләр. Бушлай дарулар белән бергә вакцина да кайта. Республикадагы эпидемиологик хәл хакында алдагы репортаж.
Вакцина «Спутник Ви», она показана для лиц до 60 лет только. Татарстанга коронавируска каршы «Спутник Ви» вакцинасының тагын 1900 дозасы кайтарылды. Республиканың 56 медицина учреждениесендә аны ясый башладылар инде. Пациентлар махсус тәртип буенча килә, чөнки даруны алдан эретергә кирәк. Башта табиб, укытучы, социаль хезмәткәрләрне чакыралар. Чтобы достичь хорошего снижения. Коронавирус белән авыручылар саны кимесен һәм инфекцияны җиңү өчен ким дигәндә 70% кешегә прививка ясатырга кирәк. Хәзер мәсәлән грипптан шулай 60%-ны ясыйбыз. Март аена кадәр коронавируска каршы прививканы вирус айруча янаган төркемнәргә ясап бетерергә планлаштырабыз. Бу вакцина җитештерү һәм аны Татарстанга кертү күләменнән дә торачак. Федераль үзәктән булып бирелгән бушлай дарулар исә коронавирус белән авыручы 11 мең кешенең өенә китерелгән инде. Бу мәсьәләне ил хөкүмәт рәисе Михаил Мишустин контрольдә тотарга кушты. Республикага тагын 81 миллион сум акча каралган. Аңа кадәр булып бирелгән 146 миллион сум әле тулаем сарыф ителмәгән. Бушлай дарулар тагын 7 мең кешегә таратылачак. Сәламәтлек саклау министрының 9-нчы версия клин рекомендация буенча берничә групп дарулар кергән. Анда иң беренче инде ул вируска каршы дарулар, фавипиравир, умифенавир. Икенче төре ул кан сыйга тартылган дарулар. Һәрбер очрак индивидуаль, шуңа коронавирустан үз белдеклеген белән дәваланырга ярамый. Гаиләдә бер кеше авырып терелсә, ул ичкән дарулар гаиләнең башка әгъзасына да туры килә дигән сүз түгел диләр Сәламәтлек саклау министрлыгында. Үзен үзе дәвалап, үпкә ялкынсынуына кадәр җиткергән пациентлар бар. Бу чорда балаларга карата айруча да игътибарлы булырга кирәк. Алар 10 тапкырга сирәгрәк авырса да, коронавирусны симптомнарсыз кичерергә һәм өлкәннәргә ияртергә мөмкин. Соңгы тәүлектә генә ОРВИ симптомнары булган 100 баланы мәктәпкә кертмәгәннәр. Айгөл Бәдретдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Кайбыш районы үзәгендә 50ләп каен агачын кискәннәр. Алар Әфганстан сугышында һәлак булган солдатлар истәлегенә ачылган аллея янында үсеп утырган була. Мәктәп укучылары сыйныфтан тыш чараларны да шунда уздырган. Бу мәсьәлә безнең белән фикерләшеп эшләнмәде дип район халкы редакциягә мөрәҗәгать итте. Ни өчен бедрә каеннар урынына аның тамырлары һәм ботаклары гына калган? Руслан Хөснетдинов Кайбышка юл тотты. Именно утыртылган агачлар иде бу, безнең бабайлардан калган бу. Әфганстан сугышында һәлак булган кайбышлар истәлегенә ачылган һәйкәл бу. Шуның янәшәсендә күп еллар 50дән артык каен агач үскән. Агачларны декабрь башында кискәннәр. Хәзер аларның беридә берсе дә юк, барысында җыеп алып киткәннәр бар, тик төбе тамырлары калган һәм инде ботаклар җирдә унап ята. Фирзон Тухватуллин һәйкәл янәшәсендә Әфганстанда хезмәт иткән дуслары белән еш җыела торган була. Яуда калган иптәшләрен дә искә алганнар, укучылар белән очрашулар үткәргәннәр. Бу безнең бабаларыбыз утырткан. Шуннан соң безгә тапшырылды бу аллея. Монда без балалар тәрбияле идек. Патриотик час буенча. Менә без хәзер кая тәрбияләргә кирәк монда? Бу безнең хәзер ничек дип аңлата да алмыйбыз инде сезгә. 15 февральдә җыела торган иде башта. Монда җыелып, чәчәкләр куеп, веноклар куеп, вечный огоньны яндырып, монда сөйләп, җырлап. Безнең районныкы җегетләр генә җыелмый, Апас районыннан киләләр иде. Аллеяда үсеп утырган каеннар кемгә кымшаулаган? Ветераннар район башкарма комитетына, полиция һәм прокуратурага мөрәҗәгать иткән була. Ләкин бер кайда да төгәл җавап таба алмыйлар. Бүген вазгыять безнең иҗат төркеме районга килгәннән соң үзгәрде. Район башлыгы ветераннарны шәхсән кабул итте. Сорауларына да җавап бирделәр. Район башлыгы белдерүенчә, киселгән агачлар башкаларга куркыныч тудырган, җитмәсә анда күпләп каргалар уялый торган була. Бик куркыныч хәлдә. Ул каенның башында инде дөресеннән әйткәндә каргалар да ялаган иде. Шул памятникисенә үзләренең эшләрен дә эшләп тордылар. Инде без менә авыл советы белән киңәштек тә решение чыгардык. Бу агачлардан кытылу. Бүгенге очрашуда һәркем үз фикерендә калды. Әфганчылар безнең белән киңәшләшеп эшләмәделәр ди. Район башлыгы үз чиратында язын яшь агачлар утыртылачагын әйтте. Киләчәктә матур гына парк ясыйбыз. Ул менә безнең күргәнегезчә Җиңү паркын ясаган идек бу ел. Икенче елга инде икенче очередь дип әйтергә кирәк. Бу памятник, бу парк Победы шул һәйкәлгә барып терәләчәк. Әфганчыларның полициягә һәм прокуратурага юллаган гаризасына да җавап килеп ирешә. Агач кискәндә канун бозалар. Хәзер әлеге хәл белән тикшерү комитеты да кызыксынган. Димәк, бу эшкә нокта куелмаган. Кайбыш районнан Руслан Хөснетдинов, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.
Социаль шелтердә таралган ялган видеоролик нәтиҗәсендә Татарстанның солым хезмәтенә меңләгән мөрәҗәгать килгән. Роликта пенсия хисабындагы акчаның бер өлешен дәүләт хезмәтләре порталында декларация тутырып, ничек кире кайтарга өйрәтәләр. Шул рәвешле Ярчалыда гына 30 миллион сумны кире кайтару өчен гариза җибәргәннәр. 3000 кеше әлегә хәбәргә ышанган. Әмма салым инспекциясендә белдерүләренчә, әлеге хәбәр ялган. Пенсия счетындагы билгеле бер сумманы кире кайтарып була, әмма бу хезмәттән бары тик пенсияның мөстәкыйль рәвештә артырган кешеләр генә файдалана ала. Татнефть җыелмасы 4 татар шаяннар һәм тапкырлар клубында уздырып җибәрә. Аларга хәтта социаль шелтердәге тәнкыйть тә кымачау итми. Тулырак Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Бүген Рөстәм Миңнеханов Казан галиме Александр Коноваловка органик химия үсешенә зур өлеш керткәне өчен Марковников исемендәге премия тапшырды. КФУ профессоры бу халыкара бүләккә ия булган беренче кеше. Президент аны өенә килеп котлады һәм фән өлкәсенә керткән казанышларын билгеләп үтте. Исегезгә төшерәбез, Владимир Марковников исемендәге халыкара премия Казан университетын тәмамлап зур дәрәҗәгә ирешкән химик хөрмәтенә быел Татарстан президенты карары белән булдырылган иде. Төзүчеләр һәм табиблар, укытучылар һәм механизаторлар, алар барысы да тормышларын яраткан эшләренә багышлаган. Бүген бер төркем хезмәт алдынгылары медаль, орден һәм мактаулы исемнәргә лаек булды. Казан Кремлендә республика үсешенә зур өлеш кертүчеләрне Алексей Песошин бүләкләде. Тантанадан Алия Хайретдинова репортажы. Халатларын салып, дәреслекләрен эштә калдырып, тракторларын кабызмый торып, бүген бар булган эшләрен Кремльгә килгән кунаклар читкә куеп тора. Сәбәбе дә бар. Бүгеннән Җәүһәрия Миргасыймова Татарстанның ат казанган табибы, аның хезмәт стажы 36 ел. Бу мактаулы исемгә хезмәттәшләре дә зур өлеш керткән. Бөтен коллективның бүләге бүген Казан дәүләт медицина университетының минем укытучыларының профессор и һәрбер эшләүче коллектив безнең зур коллективның нәтиҗәсе. Залда 40 кеше, укытучылар һәм табиблар, артистлар һәм кыр батырлары, эшчеләр һәм галимнәр бүген һәрберсенең хезмәтен бәяләделәр. Залогом успешного развития Республики Татарстан является ежедневный труд ее жителей. И сегодня именно вы здесь не случайно. Ваш талант, трудолюбие, стойкость делают нашу страну сильной и процветающей. Желаю всем вам счастья, здоровья, благополучия, уверенности в завтрашнем дне. Николай Сабельников Россиянең ат казанган машина төзүчесе исеменә лаек булды. Контроль үлчәү приборларын көйләүче булып, станок артында 19 яшьтән ул. Металлдагы җитешсезлекләрне детальны кисми, бозмый гына таба ала. Хезмәт стажы 45 ел. Самое главное надо. Иң мөһиме эшне яратырга кирәк. Ашкынып, булдырам дип тырышып, сәламәтлек булса, алга таба да эшләргә исәп бар әле. Мамадыш районының инженер-механигы Хәлим Нақипов бүгеннән ат казанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре. 45 еллык хезмәт юлын тракторчы буларак башлый, бүген ул баш инженер. Мондый җирләрдә безнең бит сирәк булабыз инде, шуңа күрә дә ничектер рәхәт булып китте. Бөтен халыкны күрдек, Татарстан белән таныштык дип әйтергә була. Бүген 3 федераль һәм 37 республика дәүләт бүләге тапшырылды. 40 язмыш, 40 хезмәт тарихы, һәрберсе аерым игътибарга лаек. Алия Хайретдинова, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы. Дәүләт Советының чираттагы сессиясе 23 декабрьдә узачак, ул быелның соңгы утырышы була. Бу турыда бүген Дәүләт Советының президиум утырышында хәбәр иттеләр. Көн тәртибенә 23 мәсьәлә чыгарыла. Шул исәптән 6 республика кануны каралачак. Милек салымы турындагы канунга үзгәреш кертү, гомуми файдаланыштагы тимер юлларга салым ставкасы кертү һәм күп фатирлы йортларда капиталь ремонтны оештыру тәртибе турында. Телне укытуда иң алдынгы алымнарны куллану, тел мөхите булдыру, утырыш киңәшмәләрне 2 дәүләт телендә алып бару. Бүген Казан шәһәр думасы сессиясендә киләсе туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында башкарыласы эшләр турында сөйләштеләр. Башкалада 2 дәүләт телен бер тигез дәрәҗәдә кулланылмавы моңа игътибар җитмәвен дә таныйлар. Бу нисбәттә ниләр тәкъдим ителә? Гөлнас Сайфетдинова тыңлады. Туган телен кадерләгән халык кадерле булыр дигәннәр, туган телне, гырыф-гадәтләрне саклау һәр кешенең бурычы. Туган телләр турында сөйләшкәндә мэр Илсур Метшин бүген татарчага күчте. Депутат Гүзәл Сәгыйтова чыгышында татар телендә тыңладылар. Ул шәһәрдә бүгенгә булган кимчелекләрне атый, эшлисе эшләрне барлый. Бүген саф татарча чыгышлар яңгыраса да, күпчелек утырышларның 2 дәүләт телендә бөтенләй алып барылмавы милли берләшмәләр җитмәвенә дә ишарәли. Берничә елдан соң мәктәпләргә татар теле белгечләрен дә көндез шәм яндырып эзләргә туры килмәгәе.
Инде бүген балалар бакчалары һәм мәктәпләр заманча фикерли торган. Яңа методика сулар белән эшләүче кадрларга кытлык кичерә. Укыту һәм тәрбия бирүдә иң алдынгы алымнарны барлау рус мәктәпләрендә татар төркемнәре ашу телне үзләштерү өчен өстәмә түгәрәкләр булдыру. Тәкъдимнәр күп, урында кызыксыну юк. Менә без икенче гимназияны әйтәбез, бит сакланып калган. Ләкин ул кем ярдәмендә сакланып калган. Шәхес аркасында. Менә башка без инде теге реаль карыйбыз. Башка районнарда да икенче татар гимназиясе кебек бершәр тулы, канлы мәктәп булса да, бу инде ниндидер алга китеш булыр иде. Те мероприятия, которые были сегодня на сессии обозначены. Туган телләр елында нәрсәгә игътибар итәргә кирәк? Бүген әйтелгән тәкъдимнәрне без депутатлар хупладык. Әлбәттә, кешеләр туган телен белергә тиеш. Өйрәнү өчен күбрәк шартлар да кирәк. Безнең максатыбыз һәм эшләребез бер ай, бер ел гына түгел, гасырлар буена дәвам итәргә һәм игътибар үзегендә булырга тиеш. Казан урамнарының атамалары муниципаль шәхси оешмалардагы элмә такталарының ике телдә язылуын күзәтү булган хаталарны төзәтү кирәклеге дә әйтелде. Яңа объектларны кулланышка тапшырганда да бу истә тотылырга тиеш. Телне саклау өчен мәгариф һәм мәдәният оешмалары җилкәсенә генә төшерергә кирәк түгел. Гомумән шәһәрдә тел мөхите булдырырга тәкъдим итәләр. Бу нисбәтән киләсе елга элмә такта, баннерларда татарча язылган сүзләр артырга да мөмкин. Бу эшләрне башкарырга теләктә финанслар да кирәк. Бүгенге сессиядә 2021 елга бюджет проектын кабул иттеләр. 1 январьдан ЕНВД да бетерелә. Бу төр салымны башкалда 17 мең кеше түли. Күбесе шәхси эшмәкәрләр. Алар патент яки салым түләүнең гомуми системасына күчәргә тиеш. Шәхси эшмәкәрләр һөнәри эшчәнлектән салымны сайлый ала. Депутатлар бу карар проектын хуплады. Гөлназ Сайфетдинова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау комиссиясенең үзенчәлекле проекты дәвам итә. Китап нәшриятында мәктәпләрдә элеп куяр өчен эчтәлекле рәсемнәр әзерлиләр. 10 төрле плакатта татарның күренекле фән һәм мәгариф эшлеклеләре сурәтләнгән. Шиһабеддин Мәрҗани, Нәкый Сәнбәт, Гыйлем Камайлар бар. Рәсемнәрдә атаклы шәхесләрнең яшь буынга үгет нәсихәт рәвешендәге канатлы сүзләре урын алган. Плакатларны әзерләүчеләр әйтүенчә, төп кыенлык портретларны табу була, чөнки бу шәхесләрнең сыйфатлы фотолары юк диярлек. Рәсемнәрне 700 татар мәктәбенә җибәрәчәк. Исегезгә төшерәбез, шундый ук плакатлар балалар бакчалары өчен эшләнгән иде. Бу проектта берничә дизайн ясадык. Аннары бер вариантны тапшырдык. Бөтенесе бергә хэштеглар, QR-кодлар, матур современный типографика, төсләр, якты төсләр. Бүгенге көндә инде заман таләпләренә туры килердәй төсле, матур һәм дә инде менә QR-кодлы портретлар җитештерелә башлады. Ул инде тагын да безнең мәктәп укучыларына, күңелләренә хуш килер дип өметләнәбез. Әлеге QR-кодлар безнең әйтелгән шәхесләребезнең Википедиядагы алар турында мәгълүматкә һәм аларның иҗатына сылтама буларак эленде. Казан Оргсинтез заводында мөмкинлеге шикләнгән балалар өчен экскурсия уздырдылар. Әлеге чара День добрых дел хәйрия фондының һөнәр белән танышу дигән проекты буенча уза. Казанның 61-нче интернат мәктәбендә белем алучы укучылар пиролиз миче, операторлар бүлеге һәм музей белән танышты. Балалар өчен экскурсия автобуста ук башланды. Алар өчен барысы да кызыклы. Казан Оргсинтез Россиядә иң зур предприятиеләрнең берсе. Биредә полиэтилен, фенол, ацетон, поликарбонат, су һәм газ үткәргечләр җитештерелә. Этилен вообще является самым высокопроизводимым органическим веществом в мире. Белгечләр укучыларга эш барышын аңлата. Оргсинтез ул үзе дә бер шәһәр сыман. Монда күп кенә һөнәр ияләре эшләй. Табиб, ашсу устасы, икътисадчы, электрик һәм башкалар. Балалар үзләре дә монда эшләргә тели. Мне здесь очень понравилось, я даже хочу здесь работать поваром. Здесь тоже мне много чего понравилось, я хочу сюда еще приехать. Әлеге экскурсия хәйрия фонды ярдәм белән оештырылган. Бик кызыклы экскурсия үткәрделәр. Бик күп һөнәрләр турында балаларга сөйләделәр, аларның сорауларына җавап бирделәр. Это были 9 классы. Без Оргсинтезга 9-нчы сыйныф укучыларын алып килдек. Аларның хәзер үзләренең һөнәрләрен сайлый торган вакыты. Монда балаларга да, укытучыларга да бик кызык. Заводтагы музей белән дә таныштылар. Укучылар киләчәктә Оргсинтезга белгеч буларак та килергә планлаштыра. Илдар Сафиуллин, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Әлегә шундый яңалыклар иде, кичләрегез матур үтсен, исән имин булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым сүзне гәнәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Данил Мастердан яңа ел бүләкләре. 31 декабрьгә кадәр шкаф купе ясатсагыз, бүләккә комод.
Казандагы телефон номерым 267-166. Данил Мастерга һәр клиент кадерлем. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыштан Бөгелмә Баулы кайда сүрән көн, кар явачак, 8 градус салкын. Төньяк көнчыгыштан Түбән Кама, Яршалы, Алабугада аязучан болытлы һава, явым-төшемнәр көтелә, 6 градус. Төньяктан Актаныш, Шәгырҗи, Менделеевскида болытлы, кар, 5 градус. Төньяк көнбатыштан Орша, Кукмара, Балтачта кар явачак, 4 градуска кадәр суыта. Көньяк көнбатышта Болгарбай, Чүпрәлдә урыны белән кар явачак, 7 градус. Чистай, Нурлатмамады, Чирмешәндә шулай кар көтелә, 6 градус салкын. Төнлә республикабызда урыны белән 8 градуска кадәр суыта. Юлларда бозлавык, сак булыгыз. Доктор Оз федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 39 меңгә якын кеше операция ясамыйча ярдәм ителгән. Яхшы протест читтә торсын. Доктор Ост медицина үзәгенә нигез салучы Оксана Кузина сүзләре. Үз пациентларыбызга без катлаулы хирургиялар аша дәвалануны киңәш итмибез. Авыртуны бетереп, какшаган буынны артрозның соңгы стадиясендә некроз вакытында да торгызырга мөмкин. Операция һәм протез урынына бары тик бер укол. Хәзер үк доктор Ост медицина үзәгенә ярты бәясенә кабул итүгә языл. Новый дилерский центр УАЗ и Форд на Сибирском тракте 59. Спецпредложение для вас. Луидор, Казань. Һава торышы чыгарылышының спонсоры Луидор компаниясы. Луидор компаниясы УАЗ һәм Форд автомобильләренең Татарстандагы рәсми дилеры. Сезне Казанда Сибир тракты 59-нчы йортта Луидор автосалонында көтәләр. Мәркәзебез Казанда болытлы, кар явачак, көндез 2-4 градус салкын. Җил төньяктан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 754 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 91%. Җирнең магнит кырым тыныч. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Татарстанның техник инвентаризация бюросы кадастр эшләренең бөтен төрен башкара. Өйгә кереп яши башлысы гына кала. Телефон 8800-333-14-86. Да где они? Эти границы! Если делать по уму, в БТИ пора ему! Определение границ по закону. Понятные границы вашего участка с документами. БТИ Республики Татарстан. Если делать по уму.